Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсендә әйтә: "Ва када раббука алла та'буду илла ияһу ва бил валидәйни ихсана. Имма яблуганна индакал кибара ахадухума ау килахума фала тaqul лахума уфф ва ла танхархума ва кул лахума каулян карима." واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Аллаһ Тәгалә бу аятларда әйтә, һәм каза кылды, фарыз кылды синең Раббың Аллаһ Тәгалә тик үзенә генә гыйбадәт кылырга һәм ата-анага изгелек кылырга, әгәр аларның икесе дә картлык, әгәр алардан картлыкка ирешсәләр, Синең яныңда берсе яки икесе дә, аларга уф дип әйтмә һәм аларны тиргәмә, сүкмә, бәлки аларга хөрмәтле сүзләр әйт һәм аларга түбәнчелек белән рәхим-шәфкать канатларыңны җәй һәм дога кыл, Эй Раббым, Аларны рәхмәт-шәфкать кылсаң иде, ничек алар мине бәләкәй вакытымда тәрбияләгәннәре һәм дә шәфкать кылганнары кебек, дип. Аллаһ Тәгалә шулай итеп Үзенә генә гыйбадәт кылырга һәм ата-анага изгелек кылуны фарыз кылды, мәҗбүри кылды. Һәм әйтеп китә, әгәр алардан берсе яки икесе дә картлыкка ирешсәләр, дип. Ягъни яшь вакытта Көчләре булганда, сәламәтлекләре булганда, хәлләре, маллары булганда балалар ата-анасына каршылык кылмый, аларга, ягъни яхшы сүзләр әйтә, катылык күрсәтми гадәттә. Һәм шуңа күрә, әмма инде алар картлыкка ирешсәләр, зәгыйфьләнсәләр, Көчләре калмаса, маллары булмаса кулларында бигрәк тә, шул вакытта аларга мәрхәмәт, шәфкать күрсәтү тиешле һәм Аллаһ Тәгалә шушыны фарыз кылды һәм шуңа күрә дә искә ала, аларның берсе яки икесе дә картлыкка, олылыкка, олы яшькә ирешсәләр, синең яныңда, ди. Һәм шулай ук синең яныңда, ди, ягъни даими үзең янында булганда, әлбәттә, аларны карау, тәрбияләү өчен сабырлык кирәк, рәхим-шәфкать һәм олы йөрәкле һәм сабырлы, сабыр булу кирәк. Әллә нигә бер барып күрү, аларны хөрмәт итү, олылау түгел, бәлки синең яныңда һәрдаим булганда, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы хәлләрне искә ала һәм искә төшерә, синең яныңда аларның берсе яки икесе дә картлыкка ирешсәләр дип. Монда инде берсе яки икесе дә дигән, чөнки гадәттә атасы, анасы булганда инде әби кешенең инде ире булганда, бабай булганда әбигә хөрмәт булырга мөмкин. Ләкин бабай булмаса, әби кешегә хөрмәт кимергә мөмкин яки бигрәк тә инде бабай каты кеше булса, хөрмәтле булса, аның урыны, дәрәҗәсе булса, шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә шулай ук искә ала, аларның берсе генә һәм шулай ук инде әби үлгән вакытта бабайның хәле тагы да авыррак була, шуңа күрә дә аларның берсе, дип әйтә башта, яки икесе дә синең яныңда картлыкка ирешсәләр, аларга авыр сүз әйтмә, дип. Уф дип әйтмә, ягъни авыр сүз әйтмә. Шуңа күрә балалар ата-аналарга, әби-бабайларга авыр сүз әйтмәсеннәр өчен, олыласыннар өчен, хөрмәт итсеннәр өчен аларны бәләкәйдән үк, әби янында, бабай янында үскәндә үк, әби-бабай зәгыйфь булса да, ушсыз булса да, чирле булса да, үз акылында булмаса да, аларны хөрмәт итергә, олыларга өйрәтергә тиешле сабый балаларны сабый вакыттан ук. Һәм аларның олыларга кылган төрле уен-көлкеләренә игътибарсыз калырга кирәкми, бәлки аларны олылар белән олыларча сөйләшергә өйрәтү, олылар белән олыларча үзләрен тотырга өйрәтү тиешле. Аларның комганын күтәрешеп, аларга тәһарәт алышып, аларга аларны ашатып яки аларның өсләрен, асларын карап, бәләкәйдән өйрәткән очракта гына Картайган көннәрендә аларга, олыларга балалары хөрмәт күрсәтергә мөмкин һәм өйрәнгән була. Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә өйрәткәнчә һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, аларга түбәнчелек белән рәхмәт канатларыңны җәй ди. Ягъни тәкәбберләнеп, яки дорфа хәлдә, яки инде куәтле, дәртле хәлдә түгел, бәлки түбәнчелек белән аларга шәфкать, рәхмәт канатларыңны җәй һәм алар өчен дога кылып тор, ничек алар мине бәләкәй вакытымда тәрбияләгән булсалар, я Раббым, син дә аларга рәхмәт-шәфкать күрсәтсәң иде, дип. Әбу Һурайра радиаллаһу анһу әйтә, Җәә раҗулун, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына бер ир кеше килде һәм аннан җиһадка чыгу турында сорады, рөхсәт сорады. Ягъни фарыз кифая булган җиһад турында. Һәм монда инде рөхсәт сорады дип килә. Һәм сәбәбе булса кирәк инде, бәлки ата-анасы каршы булгандыр. Һәм шуңа күрә дә пәйгамбәр рөхсәт бирсә, ата-анасы рөхсәт итмәсә дә чыгып китәрмен дип килгән. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аны белгән һәм әйткән, Әхәйюн вәлидәкә, синең ата-анаң тереләрме дигән. Ул әйе дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Менә шуларда җиһад кыл дигән, ягъни тырышлык күрсәт дигән. Аларга изгелек кылуда, шушы аятьләрдә әйтелгәнчә, сабырлык күрсәтеп, аларга рәхим-шәфкать кылуда, түбәнчелек кылуда, аларны тәрбияләүдә җиһад кыл дигән, чөнки инде ул сугыш кырында таза, сәламәт ир-атка сугышу җиңелрәк булырга мөмкин, картайган, хәле беткән, сәламәтлеге киткән яки акылы да киткән, хаҗәтен дә үти алмастай ата-анасын, әби-бабасын карауга караганда. Һәм бу хәдисне имам Мөслим, Әбу Дауд, Бохари һәм башкалар китерә. Ибн Гомар радаллаһу анһу әйтә, Кәнә тәхти имраатун ухиббуха ва кәнә Гумар якраһуха фәкалә ли талликха. Ягъни бу хәдистә Гомәр радаллаһу анһуның улы Габдулла ибн Гомәр Әйтә, Минем бер хатыным бар иде һәм ул хатынымны ярата идем. Ләкин Гомәр, ягъни атасы, Гомәр радыллаһу ганһе, аны сөйми иде, яратмый иде. Һәм ул миңа, Талак кыл хатыныңны, дип әйтте, ди. Ләкин мин каршы килдем, ягъни талак кылмаган. Шуннан соң Гомәр радыллаһу ганһе Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм янында булганда шушы хәлне искә алган. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Габдулла ибн Гомәргә әйткән, Талликха, аны талак кыл дигән. Ягъни бу инде теләсә нинди сәбәп белән теләсә кем, ягъни ата атасы инде золым белән киленен талак кылу турында сүз бармый, ә Гомәр радыллаһу анһу кебек инде хикмәт иясе дә, гыйлем иясе дә булган һәм ул инде әлбәттә яхшы белгән. Нинди хатын аның улына хәерлерәк икәнен һәм шуңа күрә талак кылган, ягъни бу инде теләсә нинди сәбәпсез хатынны яки киленне золым кылып талак кылдыру турында сүз бармый, ә сәбәбе булган, шәргый сәбәпләре булган очракта, Атасы яки бабасы шундый киңәш биргәндә, улы яки оныгы аны тыңларга тиеш һәм бу шәригать хөкеме. Әсма ибн Әсма бинте Әби Бәкр радаллаһу ганһума әйтә, Минем яныма әнием килде Мәдинәдә вакытта инде һәм ул әле мөшрикә иде. Ягъни иманга, исламга килмәгән иде. Һәм мин Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына барып Әйттем, минем яныма әнием килде, һәм ул инде өметле дип, ягъни рагыйбәтүн, ягъни дингә каршы түгел, өметле ди. Мин аңа изгелек кылыйммы дип, һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, нәгам сыйли уммәки, әйе, анаңа изгелек кыл дип әйтте пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Шуңа күрә дә инде ата-аналар, әби-бабайлар, алар хәтта мөселман булмасалар да, ачыктан-ачык көферлеккә чакырмасалар, көферлеккә, ягъни дингә каршы көрәшмәсәләр, аларга изгелек кылу тиешле. Һәм бу хәдис Бухари һәм Мөслимдә китерелә. Әбу Бәкр радаллаһу анһу әйтә, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, Әлә унәббиукум би әкбәрил кәбаир, әлә унәббиукум би әкбәрил кәбаир, әлә унәббиукум би әкбәрил кәбаир. Өч тапкыр әйтте ди. Иң олы гөнаһларның да иң олысы, иң олылары турында хәбәр биримме сезгә дип. Без әйттек ди, әйе, я Аллаһның илчесе. Һәм ул әйтте, Әл-ишраку биллаһи ва гукукул валидейни ва кана муттакиан фәҗәләсә фәкалә әла ва каулу зури ва шәһадәту зури фәмә зәлә юкәррируһа хәтта кулна ләйтәһу сәкәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Шулай сорагач, без әйе дип әйттек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, ягъни иң олы гөнаһларның да иң олылары ул Аллаһ Тәгаләгә ширек кату. Аллаһтан башкага гыйбадәт кылу, Аллаһка тиңдәш кылу. Һәм икенчесе ата-ананы рәнҗетү ди. Ата-анага буйсынмау, ата-ананы рәнҗетү һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сөялеп утыра иде, шуннан соң ул торып утырды һәм әйтте, Һәм ялган сүз, һәм ялган шаһитлык, һәм ялган сүз, һәм ялган шаһитлык, дип, һәм ул шулай иттереп кабатлады, кабатлады, хәтта без инде туктаса иде, ягъни кайчан туктар микән дип Әйт, уйладык, ди. Ягъни, ялган сүз һәм ялган шаһитлык бирү инде тагы да яманрак, чөнки кешеләр аңа җиңел карыйлар. Бигрәк тә бала-чагаларның алдавына, ягъни алдашуына, үз файдаларына җиңел карыйлар һәм соңыннан инде алар ялган сүз сөйләүчегә һәм дә ялган шаһитлык бирүчегә әйләнәләр. Ә ул инде бөтен гөнаһларга илтә торган әйбер, ялган. Һәм көферлек үзе ул иң олы ялган булып тора. Габдулла ибн Гамр радаллаһу анһума әйтә, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, Ридаллаһи фи ридал валиди вә сухтуллаһи фи сахатил валиди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы атаның ризалыгында. Ягъни бөтен мөселман да иманлы кеше Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итә. Садака бирә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип, ниндидер изгелек кыла Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип, Аллаһ Тәгалә риза булып, мине җәннәтләргә кертсен дип, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ул атаның ризалыгында һәм инде ата-ана шунда ук керә инде, аналар да. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алыр өчен иң беренче ата-ананың ризалыгын алу тиеш, аларга изгелек кылып. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ачуы ул атаның ачуында дигән, ягъни шәригатькә каршы килмәгән эштә ата-анасына, атасына буйсынмыйча, атасының ачуын алса, бу Аллаһ Тәгаләнең ачуы, ди. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да туры юлдан баруыбызны насыйп кылса иде. Һәм дә инде изге балалар, оныклар тәрбияләвебезне һәм дә Аллаһ Тәгалә кушканча шушы аятьләрдә ничек өйрәткән, шулай итеп өйрәтүебезне һәм алар шушыны белеп, аңлап инде картлык көнебездә үзебезгә дә, ата-аналарына, әби-бабайларына шушы Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, рәхмәт канатларын җәеп, түбәнчелек белән догада булучылар һәм дә уф дип тә әйтми торган ата-анасына изгелек кылучы балалар, оныклар, нәселләр тәрбияләргә барчаларыбызга да Аллаһ Тәгалә насыйп кылса иде.